Инде әйтелмәгән әле сөйләрем дию элек яшьләргә кагыла димәгә калса. Чөнки без үскәндә оялып теге әйтәсен әйтә алмыйча, эшлисен эшли алмыйча үстек инде. Ә хәзерге яшьләр киресенчә нәрсә әйтәләр, дөресрәге нәрсә телиләр, шуны әйтәләр, яраталармы, юкмы, хәтта күрмәгәнне дә күрсәтергә мөмкиннәр. Шуңа күрә инде сүзне яшьләргә бирик. Сәхнәдә Лия Шамсина. Тавышын ерек, назылы миңа, нурлы кояш, күзләрең өлешемә тигән көмеш болдай татлы сүзләрең. Сине уйлыйм мин, көмешем бит син, бәгырем син, бәгырем. Бергә булыйк, сине уйлап, янам мин. Сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин. Сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин. Сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин. Янам мин. Хыялымда, жан коемда, теләктә сөюемне югалтмамын, саклармын мин йөрәктә. Сине уйлыйм мин, көмешем бит син, бәгырем син, бәгырем. Бергә булыйк, сине уйлап, янам мин. Сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин. Сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин. Сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин. Янам мин. Сине уйлап янам. Лия Шамсина, сезнең алкышлар. Көчле алкышлар белән иң яшь башкаручыбызны озатыйк әле. Менә бит. Яшьләр янып йөриләр, Назыл, күрәсеңме? Янып, ник алайса пожарныйга шалтыратырга кирәк. Монда шүрәлегә шалтыратырга кирәк. Тем более сонасы монда. Юк, бу бит мәхәббәтне уйлап яна, Назыл, мәхәббәтне аңлыйсыңмы? Юк, айвас көт әле. Әгәр дә мин су анасы булсам, син әгәр дә минем янда бөтерелсәң, син теге карак малай буласың түгелмесең? Алтын тарагын урлап киткән малай. Шуннан да. Менә шуңа күрә мәхәббәттән янып йөрү, сөйгән ярыннан янып йөрү була ул, Назыл, аңлыйсыңмы? Ник егете төрткәнме аңа? Егете төрткәнме башкасымы, әлегә билгесез. Без бүген TMTV премиясе тантанасында син, Назыгөл, әлеге премияны беренче тапкыр алып барасың, шуңа күрә рәхәтлән әлеге сәхнәдән. Һәм әлеге сәхнәдән дигәннән бүген биредән 45 номинация игълан ителәчәк. Кызык, аның 45-ендә без игълан итәбезме? Әлбәттә, без башка кем игълан итә алсын инде аны тагын, шулай ук матур итеп. Шуңа күрә һәрберсен матур итеп чыгарырбыз. Ә менә хәзер безнең бирегә кунак булып чакырылган егетебез үзе белән 45 мең
дустын ертіп келген. 45 мең дус біз аны хәзер қоя сыйдырабызсың. Анысы миңа билгесез, ләкин аларның барысы да аның Инстаграмында. Һәм оларны яратып дусларым, матурларым дип өндәшә. Мин аңладым сезнең кем турында барганлыгын. Бу бит Instagram йолдызы, ул да булса Ринат Татар малай. Каршы алабыз көчле алкышлар белән. Ринат Гали Әхмәтов. Татар блогеры, иң популяр Instagram аккаунтын хужасы Ринат Татар малай. Хәзер инде сиңа, Ринат, бер-ике сүз әйтәсеңме? Гаван төшереп кенә торасыңмы? Әйтәм. Әйт. Дусларым, матурларым, хәерле кичләр. Бик зур рәхмәт. Әлеге бу бәйрәмдә сезне күрүмә бик шатмын. Мин инде гел үземнең дусларымны күрмим. Гел интернетта булгач хәзер бик күңелле. Сезне күрергә бик зур рәхмәт. Инде Күп кеше синең кулыңда шырпы дип уйлый, җәмәгать, камера ул, шуңа күрә елмаегыз. Һәм инде, хөрмәтле Ринат, сиңа хәзер безнең иң романтик җырчыбызны билгеләргә кирәк булачак. Игътибар экранга. Романтик җырчы номинациясе. Дилә Нигъматуллина, шундый яратам. Синең яныңа Гөлназ Сираева, яратам сине дөнья. бар, моңсу туган җирсе. Лилия Гыймаддинова, яратканда. Дөнья матур яратканда. Бисмилlah генә әйтеп җибәр. романтик җырчы Лилия Гыймаддинова. Көчле алкышлар. Лилия Гыймаддинова. Бирегә чакырабыз Лилияны. Хәзер миңа калса, безнең чираттагы номинацияны ачыкларга кирәк. Әйдәгез әле заманча хит номинациясында кем җиңер икән? Экранга игътибар итик. Заманча хит номинациясе. Гөлназ Сираева, СМС. Мөнир Ахмаев, бәйләнмә миңа. Әбрих Әбриев, смайлик куеп, елмайсам да. Куеп бетердеңме камераларыңны? Әйдә, аш. Заманча хит Гөлназ Сираева. Гөлназ Сираева, көчле алкышлар. Иң заманча хитның исеме СМС. Һәм шуның өчен Гөлназ, әлбәттә, үзеңнең премияңны алып, елмаеп, үз урыныңны алсаң була. Бик зур рәхмәт. Чын күңелдән котлыйбыз Гөлназ Сираеваны. Зур рәхмәт, мин бик шат. Без дә шат, Гөлназ, без дә шат. Шат булыр миңа калса, киләсе номинациянең җиңүчесе дә эстраданың поп принцессасын билгеләп алыйк әле. Эстраданың поп принцессасы номинациясе. Гөлназ Баталова, Вероника Кузнецова, Айгөл Рахимова, Реал үзе барырга булды. Кызның каршына. Эстраданың поп принцессасы Айгөл Рахимова. Айгөл Рахимова. Эстрадабызның татарча атап әйткәндә патша кызы Айгөл Рахимова. Эстраданың патша кызы булса да барыр синең кебек суанасы кебек киенгән. Бик зур рәхмәт, Ринат, көчле алкышлар, Татар малай. Сатабыз сине дә. Сиңа язылсыннар. Иң зур теләгебез шул. Айваз, карале, миңа менә бу номинантларны чакырып чыгару ошап китте бит әле. Тагын бер кабатларыбыз. Кабатларбыз, ләкин аның алдыннан кабатласын әле Регина Тимербулатова. Кабатла дип аталучы матур җыры белән. Каршы алабыз сәхнәдә Регина Тимербулатова.
Син булганда шырылый күңелкәем сагынамын. Үзең китүгә ниләр җитә икән бу дөньяда яратышып гомер итүгә. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам диюң җаным насый кабатлар, кабатлар, кабатлар сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам диюң җаным насый кабатлар, кабатлар, кабатлар. Елмаясың мине күрү белән минем кебек. Син дә сагынган җылы кочагыңнан чыкмас идем, җибәрмәс тә идем янымдан. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам диюң җаным насый кабатлар, кабатлар, кабатлар сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам диюң җаным насый кабатлар, кабатлар, кабатлар. Күзләребез язларның ташкыны, кышларның акыллыгы, паклыгы. Ярты сүздән аңлашып яшәрбез, саклап мәхәббәтнең сафлыгын. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам диюң җаным насый кабатлар, кабатлар. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам диюң җаным насый кабатлар, кабатлар, кабатлар. Sine yaratkanga iңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам диюң җаным насый кабатлар, кабатлар, кабатлар сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам диюң җаным насый кабатлар, кабатлар, кабатлар. Регина Тимербулатова. Қаржалығыз сәхнеде Мөнир Рахмаев. Пирамида! Әйтерсеңлә күзгә карап, хушлаша кебек яшьлек, ә күңелдә булган дәртем 18-дәге кебек. Ә мин әле яшь, утыз тулмаган, ләкин утызга ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәү рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, утыз тулмаган, ләкин утызга ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 булса да, яшәү рәхәт дуслар булганда.
Menir Rahmayev. Liliana Irnazarova. Selam Ufadan. Тиң яралар була уянда калганнарына газап, янда булган сөеклеңне хөрмәт итеп белә ярат. Тиң яралар була уянда калганнарына газап, янда булган сөеклеңне хөрмәт итеп белә ярат. Ак караны уңны суңны аера белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Ак караны уңны суңны аера белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Сак адымнар белән атла киләчәк дигән юлга. Бар адымнарда аерыла уңга булмаса сулга. Сак адымнар белән атла киләчәк дигән юлга. Бар адымнарда аерыла уңга булмаса сулга. Ак караны уңны суңны аера белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Ак караны уңны суңны аера белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Ялгышулар, саташулар, була барсы да. Әйләнмәсен ялгышулар, йөрәкләр ярасына. Ялгышулар, саташулар, була барсы да. Әйләнмәсен ялгышулар, йөрәкләр ярасына. Ак караны уңны суңны аера белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Ак караны уңны суңны аера белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Ак караны уңны суңны аера белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Ак караны уңны суңны аера белү кирәк. Бу тормышта бәхетлеләр булсыннар әйдә күбрәк. Hey, Liliana Irnazarova. Рәхмәт. MTV